Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, хайырлы кич. Пенсионерлар җәмәгать транспортын йөртүчеләр дурфаклана дип зарлана. Машина йөртүчеләр пассажирларны тәрбиясезлектә гаепле, конфликтлы ситуациялар ничек хәл ителә, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Инвалидларга ярдәмгә 2 миллионнан артык акча җыелды. Тукай районында беренче тапкыр хәйрия марафоны үтте. Маршрут автобусында кыйырсыттылар, хәтта биткә төкерделәр. Мондый зар белән безнең редакциягә пенсионер ханым мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, барысы да 9 декабрьдә компьютер тукталышында булган. Аны автобуста барган өчен түләмәүдә гаеплиләр. Билетсыз йөрү һәм уйы да булмады, ди пенсионер ханым. Гаеп кемдә? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Бу хәл Валентина Ульянова автобустан чыгарга җыенганда була. Ханым алдагы пенсионердан социаль картасын сорамаларын күреп, үзенекен дә күрсәтмәскә булган. Валентина Ульянованың сүзләренә караганда, моңа кадәр ул пенсионерларны мыскыл иткән хәлләр шаһиты гына булган. Карталарын алып ташлаган очраклар да күзәтелде ди ул. Бу юл исә үзен мәсхәрәлиләр. Он не поленился, выскочил из-за руля на остановку, схватил меня, начал оскорблять, как хотел, так и оскорблял. А потом как плюнет мне, не плюнет, а харкнул прямо, я все очки заляпала. И убежал-то. И я, знаете, я так оторопела, я даже не могла ничего, сжалась, и все. Шәһәрдәшебез оешмага шалтырата, анда автобус йөртүче белән сөйләшү була. Әмма ир-ат вакыйгалар моның хәтле үк булмады ди. Ул пенсионерга акча түләргә кирәк дип кисәтү генә ясадым дип аңлаткан. Хәзер белгечләр Валентина Ульянованың социаль картасында акча булганмы, юкмы икәнен ачыкларга тиеш. Әгәр гаеп автобус йөртүчедә булса, аны эшеннән азат итәчәкләр. Гаеп пассажирда булса, хезмәткәргә яла яккан өчен судка мөрәҗәгать итәргә мөмкиннәр. Чөнки оешмада кадрлар кытлыгы сизелә. Шуңа да барлык очракларны тикшереп торалар. Почему-то пассажиры не видят, что при входе есть наклейка, ведется аудио-видеозапись. То есть мы закупили на сегодняшний день почти 100% двухсторонних регистраторов, который и звук записывает. И то есть что происходит в салоне, это все записывается. И мы разбираемся. Конечно, мы не можем разобраться, которая жалоба поступила через неделю, через народный контроль или где, потому что запись не сохраняется. Оешма директоры пассажирларга һәр чакта билет алырга кирәк ди. Берәр хәл була калса, автобуста барганны раслаучы документ булып хезмәт итәчәк. Социаль картаны да шоферларга күрсәтергә кирәк. Валидатор күрсәткән мәгълүмат ярдәмендә оешма ташламаларга ия булганнарны йөрткән өчен дәүләттән дотация ала. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татлы яңа ел бүләкләре сыйфаты буенча Роспотребнадзорның кайнар элемтә телефоны ачылды. Ведомство хезмәткәрләре 31 декабрьгә кадәр халыктан кергән сорауларга җавап бирәчәк. Кулланучылар өчен консультация үзәге кайнар элемтә телефоны һәр көнне иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр эшләячәк. Сез аның номерын экраннарда күрәсез. Сорауларны 31 декабрьгә кадәр юлларга мөмкин. Тукай муниципаль районында беренче тапкыр игелек кыл дип исемләнгән хәйрия марафоны үтте. Ул 1 декабрьдә старт алган инвалидлар 10 көнлегенә нәтиҗә ясау булып тора. Бүгенгә районда 3000-гә якын инвалид яши, аларның 160-га якыны балалар. Игелек марафоны Тукай районы башлыгы башлангычы белән оештырылды. Фаил Камаев сүзләренә караганда, җыелган акчалар инвалидларга ярдәм итүгә тотылачак. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Эльвира Рәхмәтуллина улын бер үзе тәрбияли, аңа якыннары да булыша. Тик ярдәм бер кайчанда артык түгел. Әйтик, Данилны йөртер өчен хәзер коляска бик кирәк. Игелек марафоны бу теләкнең чынга ашарына өмет уятты, ди ханым. Мы не можем выходить с ребенком даже на улицу гулять. Я его вытаскиваю, табуретку ставлю возле подъезда, а ему уже это неинтересно. С помощью этого марафона мы надеемся, что нам помогут. Марафон Тукай районында яшәүче 3000 мөмкинлеге чикле кешедә дә өмет тудырды. Аларның 160-ка якыны балалар. Игелек марафоны Тукай районы башлыгы Фаил Камаев башлангычы белән җирлектә беренче тапкыр оештырылды. Biz ул акчаларны ел дәвамында махсус комиссия утырышлары нигезендә мөмкинлекләре чикләнгән гражданнарга ярдәм итү өчен максатчан тотачакбыз. Мин ышандырып әйтәсем килә, моның бер генә тиен акчасы да читкә китми, башка максатка тотылмый. Бары тик шушы мөмкинлекләре чикләнгән гражданнарның тормыш көнкүрешен аз гына булса да яхшырту өчен. Хәйрия марафонында оешма предприятие җитәкчеләре, авыл җирлекләре, бюджет оешмалары вәкилләре, гомумән кеше язмышына битараф булмаган кешеләр катнашты. Мондай марафон бик кирәк инде. Бик зур рәхмәт шул
Марафонда 2 миллион сумнан артык акча җыелды. Оештыручылар әйтүенчә, бу ахыргы сан түгел. Фондка акча җыю 25 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Игелек кылу өчен 3443 номерына Тукай сүзен язып, күчерәсе сумманы күрсәтеп, СМС җибәрү генә кирәк. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шалудан аратлы тырак комплексының 3-нче йортында да яши башладылар. Йортны комфортный жилье тырак төзелеш компаниясы җиткергән. Аны төзергә яшь гаиләләргә тырак шартларын яхшыртуга дәүләт тарафыннан бирелә торган субсидия акчасы да тотылган. Зарыгып көткән фатирашкычларны шәһәрдәшләргә тантаналы рәвештә тапшырдылар. 63 10 катлы кирпич йортындагы 28 фатир яшь гаиләләргә торак шартларын яхшыртуга дәүләт ярдәме программасы кысаларында төзелгән. Субсидиянең күләме 27,5 миллион сум. Яңа фатир хуҗаларына ачкычларны мөхтәрәм кунаклар тапшырды. Я вам также желаю, чтобы вы жили дружно. Ну и, наверное, если вы хором ответите, что довольны вы или нет, значит, скажите, довольны? Вот и все. С новосельем! Заманча балалар мәйданчыгы, видеокамералар, машина белән йорт территориясына электрон ачкыч ярдәмендә керәсе. Тиздән якында гына 300 урынлык 2 катлы парковка да булачак. Шул рәвештә наратлы торак комплексы ахырына хәтле төзелеп бетәчәк. Опыт 20 лет, когда мы сформировали уже отделочные материалы, определили с учетом цены и качества. Потому что если как только ты поднимаешь качество отделки, то это уже другие рабочие руки, это уже другая цена, совершенно другая цена. Ну и, соответственно, уже несколько... То есть это уже не жилье для молодых семей. Комфортный жилье төзелеш компаниясы яшь гаиләләргә чын бәйрәм оештырды. Балалар белән аниматорлар күңел ачты. Өлкәннәр арасында исә йорт техникасы уйнатылды. Дулкынландыргыч мизгел тасманы кисү вакытында килеп җитте. Режем, молодец. Держи на память. Бәйрәм кунаклары башкарылган эшләрнең югары сыйфатлы икәнен фатир ишенә кереп карадылар. Кострюковлар гаиләсе мул табын әзерләгән, бу аларның күптән көтеп алынган фатирлары. Дети прыгали до потолка, естественно, мы также были рады. Ну, супер, классно, нам понравилось. Мы планируем до Нового года заселиться и Новый год отметить вместе с новосельем. Яшь гаиләләргә торак шартларын яхшыртуга бирелә торган дәүләт ярдәменнән 1900 якын шаулы гаиләсе кулланган. Киләчәктә ташламалы бәя белән сыйфатлы торак алучыларның саны артыр дип көтелә. Сегодня стоит задача проанализировать весь тот опыт, который уже был до сегодняшнего дня, и наметить приоритеты по увеличению как и по муниципальным образованиям, так и по городским округам в части уже увеличения по заселению и по строительству. Мария Файрушина, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-амин булыгыз. Новогоднее чудо для каждого в Эссен. Сыр российский или голландский 299,90. Акция действует с 11 по 17 декабря в гипермаркетах Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен. Новый год уже в ДНС. Бонусы или программа 0024. Так, 8-ядерный смартфон Samsung Galaxy A9 с 4 основными камерами всего по 1460 рублей в месяц или 8000 бонусов на карту про запас. С ДНС выгодно всегда. Спешите! Очень выгодная цена. С 13 по 16 декабря в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом мясо свинины на кости всего 179,90 за килограмм.